Сәлем шояннар! 5 октябрь укытучылар көне. Хөрмәтле мөгаллимнәр, сезне һөнәри бәйрәмегез белән котлыйбыз. Кай вакыт шукланып алсак та, үй эшләрен эшләргә онытсак та, без сезне бик яратабыз. Студиябездә КФУ каршындагы Шәһабетдин Мәрҗани исемендәге 2-нче татар гимназиясенең директоры Гайнуллин Рамил Рашитова. Исәнмесез? Хәерле көннәр, Аяз. Рамил Рашитович, сезнең менә дәресләрдән качканыгыз бар идеме? Сез гомумән нинди укучы идегез? Искә төшерсәк, 1-2 тапкыр бәлки булгандыр. Яшермим. Чынлыкта тыныч укучы идем инде. Күп укырга ярата идем, спорт белән шөгыльләнә идем күп. Дәресләргә бик кызыксынып йөри идем. 11-нче сыйныфта бары бер генә көн дәрес калдырганым булды. Әле дә хәтерлим. Аңлашылды. Рамил Рашитович, сезнең директор бүлмәсендә булганыгыз бар идеме? Директор бүлмәсендә булганым бар, Аяз. Йомышлар белән. Ягъни сүгер өчен, ачуланыр өчен мине директор бүлмәсенә 11 ел буе чакырмадылар. Аллаһка шөкер. Кайсы фәнне күбрәк ярата идегез? Чынлыкта барлык фәннәр дә кызык иде. Чөнки авыл җирлегендә туып үстек, укыдык, барлык фәннәргә дә кызыксынып йөри идек. Безнең гомумән классыбыз, сыйныфыбыз бик укымышлы иде. Дәресләргә яратып йөри идек, эшләрен әзерләп йөри идек. Авыл җирлегендә булгач та мәктәп бит инде ул шәһәрдән аермалы буларак, ниндидер спорт үзәкләреннән башка җирлек, ягъни безне үзебезне ачып җибәрер өчен ниндидер кызыксыну булган бердән бер җирлек. Шуңа күрә авыл балалары минемчә бик зур теләк белән йөриләр инде мәктәпкә. Аңлашылды. Рамил Рашитович, сез япь-яшь килеш директор вазифасын башкарасыз. Авыр түгелме? Үземне аның кадәр яшь дип әйтмәс идем, Аяз. Чынлыкта безнең мәгариф өлкәсендә тагын да яшьрәк вакытта зур мәктәпләрне җитәкләгән очраклар бар. Менә ул егетләр, кызлар турында әлбәттә зур хәрефтән әйтергә мөмкин, шулай бит. Үзем директор булып 30 яшьтә директор булдым. Минемчә бу эшне башкарга, вазифаны үтәргә яхшы яшь дип уйлыйм. Авырмы? Авырлыклар бар, Аяз. Һәрбер эшнең дә үз авырлыклары бар. Ул безне ныгыта, шомарта гына бара. Шулай дип әйтәм. Сез милли гимназия директоры. Бу башка мәктәпләрдә директор булудан аерыламы? Аяз, иң аерылган әйбер дип әйтсәк, яраткан бәлки мизгелдә ул да булса, менә мәктәбеңдә йөрисең коридорда, име? Иртән балаларны каршы аласың яки затып җибәргәндә, һәр вакытта үзебезнең менә татар телендә балаларның аралашуы күңелгә бик якын килә инде. Менә иң зур уңышыбыз шул дип әйтер идем. Biz үзебез Казан үзәгендә урнашканбыз дип әйтик. Мәркәз шәһәребездә, шуңа күрә Татарстанның менә үзәгендә әлеге милли гимназиядә эшләү рухландыра гына, безне ныгыта гына бара. Милли мәктәп, һәрбер мәктәпне дә безнең мәгариф өлкәсендә аларны барысын да милли мәктәп дип атарга була инде. Аермалы ягын әйтеп киттем. Һәрбер мәктәпнең үзенең авырлыгы бар. Директор эше бер дә җиңел түгел. Укытучы эше дә бер дә җиңел түгел. Без турыдан-туры сезнең белән балалар белән эш итәбез. Бүгенге көндә мәктәптә эшләгән һәрбер хезмәткәрнең җаваплылыгы бик зур. Милли мәктәпнең аның үзенчәлекләре әлбәттә бар. Безнең татар гимназиясендә, Шәһабетдин Мәрҗани исемендә 2-нче татар гимназиясендә, мәсәлән, концепциясенә генә игътибар итсәк тә, бездә бик күп кызыклы чаралар уздырыла. Үзебезнең гимназия кысаларында балалар бик зур теләк белән катнашалар, укытучылар да әлеге чараларны көтеп ала. Профессиональ яктан бик якын, яхшы, сыйфатлы чыгышлар әзерлиләр балалар белән. Мәсәлән, безнең гимназиядә театр фестивале, татар халык җырлары фестивале, һәм башка күркәм чаралар уздырыла. Ул безнең зур традицияләрбез булып бара, гореф-гадәтләребез дип әйтик. Һәрбер мәктәпнең аның үзенчәлеге бар. Бу татар телендә укытылган мәктәпме, рус телендә укытылган мәктәпме, алар һәрберсе дә үзенә күрә күркәм проектлар булып баралар.
Рамил Рашитович, сіз не үшін нәқ менә укытучы һөнәрен сайладыгыз? Аяз мәктәптә укыганда табиб та буласым килгән иде, хәрби хезмәткәр дә буласым килгән иде. Спорт ягына да китү ниятем зур иде. Укытучы һөнәренә килергә булдым. Үземнең дәватием һәм дәванием күп еллар буе бу һөнәргә тугры булган шәхесләр, хезмәткәрләр булып эшләделәр. Мәктәптә укыганда укытучылар миннән сорыйлар иде, син дәватиң юлы белән китерсеңме дип. Ничектер менә әле мәктәп партасы артында утырганда, укучы булганда, укытучы һөнәре шундый авыр, балалар белән эшләргә кирәк дип, ничектер каршы килә иде күңелем. Имтиханнарын тапшыргач, 11-нче сыйныфта югары уку йортына керү көне килеп җиткәч, менә ахыргы мизгелдә генә мин укытучы һөнәре белән китәргә мәҗбүр булдым. Рамил Рашитович, сіз укучыларыгыз белән волейболда уйнайсыз икән. Директор белән волейбол уйнаганда укучылар югалып калмыймы? Әллә сез директор икәнегезне вакытка онытып торасызмы? Аяз андай мизгелләр булгалы, без укучылар белән даими рәвештә футбол, баскетбол, волейбол уйныйбыз. Үзем спорт яклы, сәламәт яшәү яклы, балаларга да моны сеңдергә тырышабыз безнең укытучылар белән. Балалар җыела, бирәк тәлкәннәр бик яратып киләләр инде, югары сыйныф укучылары. Миңа каршы, мәсәлән, футбол яки баскетбол уйнаганда, әлбәттә сизелә. Директор абый әзрәк читләтеп узалар яки саклаганда үзләренең капкаларын, алар мине йыкмаска тырышалар. Мин уен барышында һәр вакыт укучыларга әйтәм, уен барышында директор икәнлеген онытып торыгыз. Без биредә уенчылар дип. Кызык, гимназиядә яраткан урыныгыз бармы? Гимназиядә яраткан урын, гомумән гимназия үзедер. Күзәтеп йөрү, менә тәнәфес вакытында да балалар шахмат уйныйлар, пианинода уйныйлар, тәнәфес вакытларында төрле кызык темаларга әңгәмә коралар. Барысында күзәтеп йөргән шул кадәр кызык. Әлбәттә, дәресләрнең барышы. Безнең укытучылар ачып җибәрәләр үзләренең кабинетларының ишекләрен, һәрбер дәреснең ничек барганын күзәтеп, ишетеп китәсең коридордан үтешле. Һәм дәрестән дә укучыларның укытучыга ничек кызыксынып, күзләрен дә йоммыйча карап утырулары үзенә күрә бер шатлыклы мизгел. Гомумән, гимназия территориясе ул иң яраткан җир инде бу көндә. Аңлашылды. Укучыларның барысының да исемнәрен беләсезме? Аяз укучыларның барысының да исемнәрен белмим. Александр Македонский һәм Наполеон Бонапарт дәрәҗәсенә барып җитмәдек әле. Әлбәттә, үзем укыткан укучыларны барысының да исемен беләм. Һәм нигездә кайсы бер балалар белән күбрәк аралашырга туры килә укыту процессы вакытында. Шул ук спорт юнәлешләренә, уеннарга килгән балаларның да барысының да исемнәрен беләм. Булай 800-дән артык бала укый, юк. Ялганламыйм. Дуслар, исегезгә төшерәбез, студия бездә КФУ каршындагы Шәһәбетдин Мәрҗани исемендәге 2-нче татар гимназияның директоры Гайнуллин Рамил Рашит улы. Рамил Рашитович, хәзер без мәгълүматны интернеттан алырга тырышабыз. Китап, дәресләр турында онытабыз. Сез моңа ничек карыйсыз? Аяз, үзем әллә китаплар укыйм. Минем шәхси китапханам бар. Китапка ярату, мәхәббәт дигән әйберне һәр вакытта да сакларга кирәк. Бер атаклы шәхес әйткән бит, бай кеше шул кеше булыр, әгәр дә аның иендә зур китапханә булса. Акыллы сай кеше шул булыр, әгәр дә иендә зур телевизор булса ди. Менә бәлки тупас мисал булса да, минемчә бүгенге көндә интернетта нинди генә мәгълүмат тапмасак та, китап ул үзенә күрә кешелек заманасында, кешелек гомерендә иң зур кыйммәтләрнең берсе булып бара. Чөнки китап үзенең модасын, стилен, менә хәрефләрнең урнашуын дип әйтик, авторның
яки күпмедер шушы китапны бастыруда хезмәт иткән кешеләрнең хезмәте барыбер китапның тышыннан ук күренеп тора. Минемчә, интернетка гына кайтып калырга кирәк түгел. Ә хәзерге укучылар нинди? Сезнең замандагы укучылардан бик нык аерыламы? Аяз дәресләр алып барганда да, тәрбияви процесс вакытында да мин укучыларны сүккәндә, әлбәттә, менә без шундый идек дип гел мисал китерергә яратам. Бәлки ул бик дөрес үрнәк булмаса да, безнең заманда укучылар күбрәк укыту процессына тартылган дип әйтсәм, ялгышмасмын. Бәлки ул заман таләпләре белән дә шулай килеп чыгадыр. Чөнки ул вакытта интернет, кәрәзле телефоннар турында гомумән сүз дә йөртмәйдек әле без. Безнең менә мәсәлән сыйныфка бер телефон иде. 11нче сыйныфта. Компьютер булган кеше дә берничә иде. Безнең төп тормышыбыз ул да булса әти-әнигә хуҗалыкта булышу, дәресләргә йөрү, эшләрен әзерләү һәм мәктәптә булган спорт түгәрәгенә даими рәвештә йөрү иде. Хәзерге заман балалары, укучылары, алар әлбәттә кызыксынучан, ләкин алар кызыксыналар бөтен нәрсә белән берсен дә калдырмыйча. Һәм күбесенчә вакытларын алар интернетта авыштыралар. Әлбәттә, бу начар яктан гына әйтмим, гомумән ишне әзерләгәндә дә, индер мәгълүмат эзләгәндә дә интернет. Һәм гомумән менә меңәр ел мәктәп системасы кешелек дөньясы белән бергә яши, менә моннан әзрәк читләшү бар. Ләкин хәзерге заман балаларының менә бу кызыксынуын без укытучылар дөрес иттереп файдалансак, үзебезнең дәресләрдә, укыту процессы вакытында ул зур уңышка китерер дип уйлыйм. Ә бүгенге көн укытучысы нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Укучылар нинди укытучыларны яраталар? Бүгенге заман укытучысына таләпләр зур аяз. Беренче чиратта ул үзенең предметына дип уйлыйм. Кызыксыну, мәхәббәт уятырга тиеш. Мәсәлән, мин татар теле укытучысы. Әгәр дә мин балаларда татар теленә карата кызыксыну, ярату хисе тудыра алмыйм икән, бу авырлыклар китереп торачак. Дәресләргә килгән укучыларның яки сыйныф җитәкчесе булса, үзенең сыйныфындагы балаларның күнекмәләрен шулай үстерә белергә тиеш укытучылар. Әлбәттә, бүгенге көндә укытучылар берничә телдә сөйләшә белсә дә, бик әйбәт булыр иде. Булгалы шундый очрак бар да, мәсәлән, дәрескә килеп кергәндә, укучыларга инглиз телендә мөрәҗәгать итәсең. Һәм дөрестән дә әле генә анда тәнәфес вакытында уйнап көлеп, һәм мәзәкләр сөйләп йөргән укучылар ничектер дәрескә бер мизгел эчендә инде әзер булып китәләр. Туктале, абый безгә инглиз телендә мөрәҗәгать итте, нәрсә сорады икән бу бездән дип. Без һәр яктан да камил булырга тиеш. Бүгенге көндә укытучы ул педагог, ягъни ул укытучы гына түгел. Ул дөрестән дә бик зур күнекмәләргә ия шәхес, һөнәриясе, чөнки ул заман таләбе. Бүгенге көндә һәм хәзерге заман балалары белән без аларны укытып кына калырга тиеш түгел, белем биреп кенә, алар белән бергә үсә белергә тиешбез. Һәм үзебезнең балаларыбыз безнең ул көзгебез. Һәм без шушы балалардан үрнәк алып, дөрестән дә камиллеккә, уңышка ирешергә тиеш дип саныйм. Рамил Рашитович, сезне тагын бер кат бәйрәмегез белән котлыйм. Безгә кунакка килгәнегез өчен зур рәхмәт. Бик кызык әңгәмә килеп чыкты. Аяз, үзеңә бик зур рәхмәт. Яхшы сораулар, шәп сораулар әзерләгәнсең. Әлбәттә, барлык укытучыларны үзем исеменнән дә котлап китәсем килә. Хөрмәтле хезмәттәшләр, сезне бәйрәм белән. Ә безнең тапшырулар дәвам итә.